Габдулла Тукай Карлыгач. Күптән түгел безнең тәрәзә капкачы оя минем сөйгән карлыгачым. Ул көн буе авызы белән балчык ташы, балчык белән матур итеп оя ясый. Күп эшләде, иренмичә бара-бара чыгарды ул матур-матур балалар да. Ачыксалар карлыгачның балалары, чебен-черки тотып кайта аналары. Карлыгачым ямьсез озын кара төндә каты йоклый оясында, алмый тын да. Бер канатын астына тыга ул башын, уянмый ул, бөтен кеше тавышлансын. Күк күкрәсен, ялтыр-йолтыр килсен яшен, төн буена нинди каты җил исмәсен. Ни булса да, бар да бер аның өчен, уянмый ул, селкенми.